Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зиятуллина булырмын. Бүген безнең программада 25-нче федераль Сабан туе Якутиядә әзерлек эшләре ничек бара? Сабан туе өчен тәкъдим ителгән җирләрне карап чыкканнан соң, җитәкчелек инде Саха-Якутия Республикасының хакимияте бинасына җыелды. Ульяновскийның күп милләтле балалар бакчасына этномәдәни компонентны кертү нинди нәтиҗәләр бирде? Әти-әниләр килеп балаларны өйрәтәләр. Алар кул эшләренә дә, уларның милли йогынтыларында бирәләр. Һәм балалар урыс баласы, чуаш баласы татарча да сөйлиләр бит. Татарча, яшьләрчә, заманча дизайнер Наилә Бөрханова белән таныштырырбыз. Миңа бик ошый татар стилистикасы, шундый яшел бежевый төсләрдә. Көзгө иртыш моңнары фестивале 7 пулатны гөрләтте. Татарча иске җырларны яңартырга кирәк. Иске алып җырларга кирәк. Менә шуның өчен без монда килдек. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без бөтен дөнья татар конгрессы ярдәмендә дөнья буйлап сәфәрләр кылабыз. Милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Билгеле, барлык мәгълүматларны сезгә җиткерергә тырышабыз. Узган тапшыруларыбызда хәбәр ителгәнчә, Курган өлкәсе Шадрин районы Йылдыз Эчкин авылы быел май айында янгыннан зыян күрде. 228 йорт янды. Бөтен дөнья татарлары Татарстан Республикасы өлкә җитәкчелеге ярдәмендә авыл кабат торгызыла. 87 йорт түбә астында, 13-ндә яшиләр. Саха-Якутия Республикасының Якутск шәһәрендә Казан скверы һәм халкыбызның патриот шагыйре Муса Җәлилгә һәйкәл ачылды. Мин кабыздым җырда ялкын итеп йөрәгем һәм хаклык кушканы. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев Якутия 24 телеканалының Якутия в деталях программасында туры эфирда интервью бирде. Ул каһарман шагыйрь Муса Җәлил бюстын ачу һәм 2025 елда Саха-Якутия Республикасында 25-нче федераль Сабан туе үткәрү турында сөйләде. Тамашачыларның сорауларына җавап бирде. Татарлар тапшыруы Бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә эш сәфәре белән Саха-Якутиядә булды. Анда Советлар Союзы каһарманы Муса Җәлилгә бюст ачылды. Шулай ук 25-нче федераль Сабан туе узачак җирлекне карадылар. Саха-Якутиядә 8000-гә якын милләттәшебез гомер итә. 25-нче федераль Сабан туеның әлеге җирлектә узачагы бер дә юкка түгел. Милли бәйрәмебезгә әзерлек хакында вакыйга урыныннан Ләйсәнә Садретдинова. 2025 елны Саха-Якутия Республикасының баш каласы Якутскида 25 федераль Сабан туе узачак. Аңа инде әзерлек эшләре башланды. Билгеле, әлегә Сабан туены уздыру урыны карала. Сабан туе өчен тәкъдим ителгән җирләрне карап чыкканнан соң, җитәкчелек инде Саха-Якутия Республикасының хакимияте бинасына җыелды. Как вы знаете, в 2022 году Республика Саха-Якутия отмечала столетний юбилей, и одним из событий, которое проходило в рамках столетнего юбилея, это прохождение Дней Республики Татарстан здесь, в Республике Саха-Якутия. И тогда в июне месяце нашу республику посетила большая делегация во главе с президентом Республики Татарстан Рустамом Нургалиевичем Миннихановым. Коллеги делегации ознакомились с историей, с культурой нашей республики и, конечно же, подписали ряд соглашений о сотрудничестве в области экономики, развития предпринимательства, туризма, гуманитарной сфере. И сегодня мы здесь, в городе Якутске, уже стали свидетелями результатами той нашей работы. За очень короткие сроки была построена очень хорошая площадка общественная, это сквер. Сейчас мы на заседании оргкомитета будем обсуждать наши вопросы
дальнейшую работу, в том числе основное культурное, общественное, политическое событие – это организация федерального Сабантуя здесь, в городе Якутской Республики Саха-Якутия в 2025 году. Будет очень представители делегации, начиная от Камчатки до Калининграда, и все татарские активисты, руководители наших автономий, центров сюда приедут. За проведение федерального Сабантуя будет закреплен Нижекамский муниципальный район, Министерство культуры Республики Татарстан, Всемирный конгресс татар, и поэтому практически делегации только со стороны правительства Всемирного конгресса татар будет порядка 1000 человек. И в самом деле это будет большое событие. Цели, задачи, какие сроки, действия, масштаб, охват и так далее. Нәтижеде Милли бәйрәм үзәк мәдәният һәм ял паркының Туймаада стадионында ат чабышлары Якут дәүләт авыл хуҗалыгы академиясе каршындагы ипподромда узачак. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Якутский шәһәре, Саха-Якутия Республикасы. Девам итәбез. Моннан берничә ел элек төбәкнең милли мөхтәриятләр сорауы буенча Ульяновск шәһәре мәгариф идарәсе җитәкчесе шәһәрдәге балалар бакчаларына этномәдәни компонент кертү турында күрсәтмә биргән иде. Аның нигезендә бакча җитәкчеләре, тәрбиячеләр өчен һәр төрле семинарлар, остаханәләр уздырылды. Байтак тәрбиячеләр Казанда, Апас һәм Буа районнарында булып, андагы бай тәҗрибәне уртаклашып кайтты. Ульяновскиның күп милләтле шәһәр балалар бакчасында этномәдәни компонентны кертү һәм аның беренче нәтиҗәләре хакында Рамис Сафин бәян итәр. Гомум белем бирү мәктәпләреннән аермалы буларак балалар бакчаларындагы мондый төркемнәргә йөрү өчен әлегә гариза язарга кирәк түгел. Шуңа күрә әлеге эш бакчаның уставы һәм уку-тәрбия планы буенча барлык сабыйлар өчен дә алып барыла. Бу эш башлыча милли бәйрәмнәр уздыру, төрле халыкларның әкиятләрен укып, аларны сәхнәләштерү кебек чараларга барып таша. Балалар белән иң беренче башлаган бәйрәмебез булды Казымәсе. Бик уздырдык biz аны бик теләп әтиәниләрем дә катнашты. Балалар да катнашты. Аннан соң уздырабыз Нәврүз бәйрәмен, уздырабыз Сабантуй һәр елны. Әлеге бакчага йөрүче 500-гә якын баланың 20%-ын татар малай кызлары тәшкил итә. Чуаш, Мордва, Удмурт балалар да байтак. Шуңа күрә мондагы чаралар да төрле телләрдә оештырыла. Формы работы педагогов с детьми очень разная. То есть это подвижные игры, это народные игры, это фольклор, это сказки. И вот сегодня у нас такой большой праздник, причем героиней этого праздника является Матрюшка, несмотря на то, что она русская, но Матрюшка, она бывает в разных узорах. Она может быть татарская, чувашская, мордовская. Милли телләрдә эшләүче бакчалар хакында сөйләгәндә шәһәребезнең 20-нче Искринка балалар бакчасы турында әйтмәй мөмкин түгел. Чөнки бу тармактагы эш моннан 20 ел элек нәкъ менә әлеге бакчадан башланган иде. Бүген ул башкалар өчен зур тәҗрибә мәйданчыгы булып тора. Моннан 1 ай элек бөтен Россия аккалпак татар хатын-кызларының күчмә утырышында катнашучылар да монда күп нәрсәгә өйрәнеп киттеләр. Аеруча кунакларга балаларның әби-бабайлары белән эшләү алымнары ошады. Алар кул эшләренә дә, уларның милли йогынтыларында бирәләр. Һәм балалар урыс баласын, чуаш баласын татарча да сөйлиләр бит. Бүгенге көндә менә без балаларның эшчәнлеген әтиләрнең килеп кадак белән, чүкеш белән эшләргә өйрәтүендә карадык. Әбикәйләрнең килеп кич утыруларын өйрәтүендә, аларның үзләренең җырлы, биюле уеннарны татарларның өйрәтүендә карадык. Мин инде афәрин генә дип әйтәсем килә. Бездә бирем, эй бирем, бездә бирем тантана. Исәнмисез дуслар, исәнмисез. Бүген Сатку бакчасында шәһәрдәге дистәләгән тәрбияче һәм бакча мөдирләре катнашында чираттагы чара дуслык бәйрәме уза. Ул бүген төрле милләтләрне берләштерүче һәм төрле милләт киемнәрендәге матрешкага багышлана. Бу мероприятиегә без заклап әзерләндек. Балалар белән өйрәндек төрле татар орнаментлары ясарга. Төрле әйберләрне ясаганда без төрле орнаментлар кулланырга тырышабыз. Татар орнаментлары, чуаш орнаментларын. Бүгенге семинарда катнашучылар сабыйларның җырлап биегәннәрен карап кына калмыйчан, милли киемнәрне ясау буенча остаханәләрдә дә катнаштылар. Тулып торсын өчен içine мамык куябыз, кырыйларына клей сөртеп чыгабыз. Менә булай иттереп, аннан ябыштырабыз.
Яблай треп ябыштырабыз. Өстенә кигезәбез үлмәк. Төбәкнең татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре дә балалар бакчаларында үтүче шундый чаралардан читтә калмый. Чөнки бүгенге сабыйлар иртәгә үзәктәге иҗат түгәрәкләренә йөрүче үзешчән сәнгать осталары бит. Безнең үзәк балалар бакчалары белән бик тыгыз элемтәдә тора. Ник дисәгез, алар безнең киләчәгебез. Шушында йөргән балалар безнең үзәкләргә килеп, безнең мәдәниятебезне, телебезне һәм гореф-гадәтләребезне өйрәнеп, киләчәк буынга илтә торган буын дип аңлыйбыз. Чара азагында аны әзерләү, оештыру һәм уздыруга кагылышлы байтак сорауларны тикшереп, бәйрәмгә бәя бирелде. Һәр кеше үз фикере белән уртаклашты. Шәһәр мәгариф идарәсенең мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән эшләү буенча методик совет җитәкчесе Иркинә Сәйфетдинова мондый чараларны һәр бакчада да тормышка ашыру мөһимлеген ассызыклап сөйләде. Наше методическое сообщество педагогов из других детских садов хотелось бы обратить внимание на ценность образовательную этого мероприятия. В каждом уголке детского сада очень корректно, очень правильно, эстетически оформлена и выставка из матрешек поделок родителей и совместного творчества детей и родителей. Күп милләтле коллективта тәрбияләнгән сабый кеше яшьтән үк күршәдәге халыкларның җырларын, биюләрен, киемнәрен күреп үсә. Аларның әкият геройлары белән таныша. Шулай итеп, бер-берсенә карата хөрмәт һәм ихтирамда тәрбияләнә. Ульян шәһәреннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Татарча, яшьләрчә, заманча дизайнер Наилә Бөрханова белән таныштырырбыз. Миңа бик ошый татар стилистикасы, шундый яшел бежевый төсләрдә. Көзгө иртыш моңнары фестивале 7 пулатны гөрләтте. Татарча иске җырларны яңартырга кирәк. Иске алып җырларга кирәк. Менә шуның өчен без монда килдек. Кеше һәр яклап гүзәл булырга тиеш диләр. Аның күңеле дә, тәрбиясе дә, дөньяга карашы һәм тышкы кыяфәте дә. Чиста, пөхтә, матур итеп киенгән татар егет-кызлары күзләрне иркәли. Соңгы елларда милли киемнәр, төрле милли бизәкләребез кулланып эшләнгән бизәнү әйберләре бик актуаль һәм аларны уйлап табучы татар дизайнерлары да шактый. Бүген сезгә шуларның берсе Наилә Бөрханова турында сөйләрбез. 12 ил, 35 дизайнер һәм алар арасында безнең татар кызы. Казан дәүләт мәдәният институтының 4нче курс студенты Наилә Бөрханова күптән түгел Казакстан Республикасының Тараз шәһәрендә халыкара мода атналыгы фестивалендә катнашып кайтты. Аның коллекциясе мода индустриясе әһелләре тарафыннан югары бәя ала. Бу коллекция Зәңгәр күл дип атала. Монда 2 генә күлмәк күрсәтелгән, коллекциядә 7 күлмәк. Бу коллекция Наурыз дип атала һәм анда да 7 күлмәк һәм монда мин 3 күлмәкне күрсәтәм. Шундый чәчәкле вышивкалар ясатылган коллекция. Миңа бик ошый татар стилистикасы. Зәңгәр күл коллекциясе Наилә Татарстан күлләре, елгалары белән илһамланып иҗат иткән. Аларда зәңгәр, фирүзә төсләр өстенлек итә. Яулыкларда татар бизәкләрендә күрергә мөмкин. Это машинная вышивка, сделана с точки зрения упрощения и более доступности по цене. Я хочу сделать одежду доступнее для людей. Идеи, они как будто витают в воздухе, там что-то увидел, здесь что-то для себя подметил, в голове какие-то образы вырисовываются, и потом я переношу их на бумагу. Долгое время, конечно, их там приходится дорабатывать, думать, как это построить, как это вообще воплотить в жизнь, вообще возможно ли это, и потом уже получается коллекция. Мода иле Италиядә дә булырга туры килә аңа. Миланда узган мода атналыгында төрле илләрдән катнашучылар килгән. Италия мине бик илһамландырды. Анда миңа бик ошады архитектура, мода, кешеләр. Меня там очень тепло приняли, и там мне подходили местные итальянцы и там говорили белиссимо, как уже. Их заинтересовало, что это за орнамент, откуда, в чем история вообще. Я им объяснила, им это понравилось. Они мало знали о Татарстане вообще, многие не слышали, и вот они благодаря мне узнали, что есть такая республика России. Премио la nostra Nailea. Congratulations.
Ул коллекцияләрен инде Казакстан, Үзбәкстан, Италия, Швеция сәхнәләрендә дә тәкъдим иткән. Барысы да май аенда Казакстаннан башлана. Аннан аның эшләрен күреп, бер артлы төрле илләргә чакыра башлыйлар. Кайда булса да татарлар белән очраша икән. Кстати, вот за границей очень много татар. Вот я встречала в Италии татар. Там подошла женщина из Нижнекамска. И говорит, я тут живу. И так удивилась очень, что в программе там был написан Татарстан. Заинтересовались. В Швеции мы тоже встретили, в Казахстане. Конкурслар ул төрле элемтәләр урнаштыру урынында. Анда мода индустриясының төрле өлкәләрендә эшләүчеләрне очратырга була. Бер чарада Найля Борханова белән Һиндстаннан килгән сәнәгатьчеләр кызыксына. Они создают ткани вручную, очень интересный рисунок и очень ткань такая качественная, приятная. И вот они заинтересовались в сотрудничестве, чтобы они прислали мне ткань, а я уже создала эскизы и сама сделала крой, чтобы я создала коллекцию из их тканей. Это для уже европейского рынка, потому что они его не совсем понимают, у них жаркий климат, не совсем тот температурный режим, как мы привыкли. И вот они увидели в этом такое хорошее сотрудничество. Найля Борханова Чаллыда туып үскән, шунда сәнгать мәктәбен тәмамлый. Модель мәктәбенә дә йөри. Әле үз вакытында Мисс Татарстан конкурсында финалга да чыккан. Кечкенәдән рәсем ясарга яраткан кыз дизайнер булырга теләп Казан дәүләт мәдәният институтына укырга кергән. Сначала я создаю эскизы, затем занимаюсь тем, что подбираю ткань, смотрю, какая подходит, какая лучше не будет смотреться в изделии. Найля Борханова Казан дәүләт мәдәният институтында мондый халыкара мода фестиваленә баручы беренче студент. Аның сәләтен күреп алып, уку йорты конкурска гариза җибәргән һәм барысы өчен дә түләгән. Казан дәүләт мәдәният институтында иртәгәге көнгә специалистларны әзерләү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Безнең современная мастерскойлар гына түгел, самые современные оборудованиелар да бар. В этом случае, если мы говорим об сканере, мы в течение 1,5 минут делаем вашу аватарку, она выходит туда, где в дальнейшем мы, применяя программу 3CLO-D, создаем уже, одеваем эту аватарку вашу со всеми вашими размерами в определенный костюм, который студенты разрабатывают в этих программах. Мондай җиһазлар Казандагы җиңел сәнәгать белән бәйле предприятиеләрдә дә әле юк диләр биредә. Укырга теләге булган кешегә югары уку йортында шартлар тудырылган. Студентларны төрле халыкларның традицияләре, ризыклары, киемнәре белән дә таныштырганда заманча технологияләр ярдәмгә килә. Монда сүрәте генә түгел, алар костюмнар турында монда Җиде Приволжский регионының халыкларының костюмнары күрсәтелгән. Я хочу, чтобы татарская одежда была стильной, модной, чтобы молодежь могла ее носить, чтобы это выглядело современно и удобно в носке, и носибельно. Допустим, я использовала ткани, хлопок, которые очень практичные, удобные в носке и они не такие дорогие. Найля Борханова хәзер яңа коллекция ясау белән мәшгуль. Татар кызының исеме әле дөньяда яңгырар дип ышанабыз. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Иртыш буенда урнашкан Җидепулат шәһәрендә 24нче көзге Иртыш моңнары халыкара татар сәнгате фестивале тәмамланды. Чараның төп максаты татарларның милли мәдәни традицияларын үстерүгә ярдәм итү, аларның үзенчәлекле музыкаль, бию һәм декоратив кулланма сәнгатен популярлаштыру. Фестиваль кысаларында шулай ук татар сәнгать мәктәбе укучыларының эшләре күргәзмәсе, вокаль, инструменталь башкару, татар биюләре, декоратив кулланма сәнгать һәм нәфис сүз буенча мастер-класслар оештырылды. 3 көнлек фестивальнең иң кызыклы мизгелләре Әдилә Төхбәтова видеоязмасында. Күп еллар дәвамында Казакстан Республикасының Иртыш ярында урнашкан Җидепулат шәһәрендә үзенчәлекле халыкара форум үткәрелә. Көзге Иртыш моңнары Казакстанның һәм Россиянең төрле почмакларыннан җыелган катнашчыларга туган татар телендә аралашырга мөмкинлек бирә торган бердән-бер татар мәдәнияте фестивале. Әлеге чара Җидепулат шәһәренең татар мәдәният үзәге әгъзалары һәм татар сәнгате мәктәбе хезмәткәрләре көче белән оештырыла. 2000 елда аваз салган көзге Иртыш моңнары татар сәнгате фестиваль бәйгесе күңелендә җыр, моң йорткан милләттәшләребезне әле дә бергә туплый, ди фестивальне оештыручы. Фестивальнең максаты
ул ничек менә тормыш үзгәрә, шул максатлары да башкарак булып. Татар халкы ул бит шулай талантлы, хәтта менә яңадан язылган, сүнеп бара торган иде, ә хәзер инде балалар да чыгыш күрсәтеп ясыйлар. Фестиваль конкурста якын һәм ярак чит илләрнең, шул исәптән Россия Федерациясенең солистлары һәм иҗади коллективлары катнаша. Татар сәнгате фестивалендә яшь шикләүләре юк. Теге елларда балаларны монда китердем. И бу елда да балалар да килделәр. И олы кызларыбыз безнең биючеләр дә монда булды. Иң менә кирәкле әйбер дип саныйм, менә татарча иске җырларны яңартырга кирәк. Иске алып җырларга кирәк. Менә шуның өчен без монда килдек. Бик ошады. Фестиваль оештырганнарга зур рәхмәт. Каршы алганнарына рәхмәт. Мин монда күрсәтәм Прокопьевский шәһәрен, Киселевск шәһәрен. Выступать итәбез татар җырлары белән. Әнкәмнең дугаларын Казахстанда бик ошады безгә. Бик яхшы каршы алдылар. Фестиваль барышында җыр, бию, музыка коралларында уйнау, нәфис сүз буенча конкурслар узды. Катнашчыларны профессиональ жюри бәяләде. Жюри буларак һәм инде әлбәттә катнашучылар белән дә без бик канәгать. Барысының да иҗаты безне бик сөендерде. Барысының да костюмнары шулай ук эчтәлекле һәм аеруча сөендергәне менә монда тәрбияләнүче балаларның репертуары да бик бай һәм ул бик үзенчәлекле. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, әлеге чара татар халык җырларын һәм татар композиторларының җуелмас әсәрләрен пропагандалау, яшь буынга милли мәдәният безне җиткерү һәм талантлы яшьләрне барлау. Нәкъ менә инструменталь жанрда нигездә күбесе яшь катнашучылар булган. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Ел саен татар композиторларының көйләрен башкаручы катнашучылар саны арта бара. Играл башкирскую народную песню, горную песню, исполнительскую редакцию Шайхуддинова и играл вариации на тему татарской народной песни «Калайлы Казан». А чем, допустим, мелодии татарских композиторов отличаются от других произведений? Своей, наверное, мелодичностью, красивыми переливами и особенным ладом. На конкурсе в семье я впервые. Для меня это очень ценный опыт. Очень нравится татарская музыка своими мелизмами, своим характером, бодрым, быстрым. Иногда даже напевны. Быел беренче тапкыр фестиваль кысаларында мастер-класслар оештырылды. Вокал дәресләрен Нәҗип Җиганов исемендәге Казан дәүләт консерваториясенең өлкән укытучысы Сөмбел Кыямова үткәрде. Берничә укучылар белән шөгыльләнеп алдым, алар белән распевкалар ясадык. Югары ноталарны ничек алырга дигән сораулар булды. Миңа бик ошады, вакыт шундый тиз үтеп китте, сәгать ярым вакыт үткән икән. Этот мастер-класс мне был очень полезен, мне очень понравилось, как со мной позанимались распевкой, для меня все было очень понятно, и надеюсь, эта распевка мне в дальнейшем поможет. Но ты сама заметила изменения? Да, я заметила, мой звук стал более открытым и округлым. 24-нче көзге иртешмуңнары халыкара татар сәнгате фестивале катнашчылары һәм кунаклары дипломнар һәм рәхмәт хатлары, шулай ук истәлекле бүләкләр алды. Әдилә Төхбәтова, Бауҗан Кажаканов, Татарлар, Җидепулат шәһәре, Казахстан. Бүгенгә менә шулар, тапшыруыбызны Марсель Галиев шигырь юллары белән төгәллибез. Тылсымлы син, ягымлы син, и туган тел, халкым кебек уңган тел, күктән иңгән иман нурын мәңге саклый торган тел. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Сау булыгыз.